Миләүшә, сез театраль гаилә, әниегез дә, сез дә, әтиегез дә театрдан. Менә андый гаиләләрдә шундый кызык-кызык вакыйгалар булгалыйдыр, әйме? Әлбәттә, вакыйгалар бик күп. Менә берсен генә әйтеп китәм. Мин кичкенә вакыттан гастрольдә, әни дә шунда инде. Көндез спектакль алдыннан без урманга барып җиләк җыйганбыз. Авылларда йөрибез, авылдан авылга күчеп йөрибез бит инде. Кичке спектакль алдыннан җиләкне хатын-кызлар кайнатырга варенье ясарга, чист тартып варенье ясарга куйганнар. Плитәдә инде бу. Бу плитәдә. Элекеге шундый ниле плитәдә инде кичкенә. Бу клуб плитәсендә инде. Юк, үзең белән җиртәсең ул плитәне, аш пешерергә кирәк. Клубта кайнатасың варенье. Һәм шул вакытта Ак тәүбә, кара тәүбә дигән Туфан Миннуллинның ул шундый болында бара, палаткалар белән инде, су буйларында шундый бара торган спектакль. Һәм вареньеның әлбәттә кайнаткач исе чыга. Варенье җиләк исе чыга инде. Авыл халкы кара әле, буларның менә спектакль генә түгел, хәтта исләре дә килә, урман исләре килеп тора. Шул хәтле шандырып уйныйлар дигән. Менә шундый кичкенә генә һәм бик күңелле бар. Ничек аны эшлисез дип. Менә шундый кичкенә генә вакыйга. Булды, бик зур рәхмәт сезгә.